Мультфильмнар карагач, фильмнар карагач, инде бераз башны эшләтеп алырга буладыр. Шуңа күрә экраннар янына якынрак килегез. Эфирда Акыл батыл тапшыруы. Сәлам, кызлар! Сәлам! Исәнмесез. Бездә бүген Илүзә һәм Әминә исемле кызлар. Аларның бүген белемнәрен тикшерербез. Ә иң элек үзләре белән якыннанрак танышыйк. Сүз сезгә, кызлар, Илүзә, синнән башлыйк. Мин Сабирова Илүзә. Мин 6 Б классында укыйм, 2 татар гимназиясендә. Э, минем шөгыльләрем музыка белән шөгыльләнәм, биюгә йөрим э, һәм рәсем ясарга яратам. Мин Шаян ТВда Тиззарядка тапшыруын алып барам. Бүген исә без синең белемеңне тикшерербез. Ә менә синең көндәшең Әминә. Ул ниндирәк кыз икән? Икенче татар гимназиясендә укыйм, 6 Б сыйныфында. Мин музыка мәктәбенә йөрим һәм күбрәк тә җырларга яратам. Нинди җырлар башкарасың? Э, мәсәлән, Moon River ул э, инглиз телендәге җыр, э, Lavender is Blue шулай ук та инглиз телендәге җыр. Э, син димәк инглиз телен дә беләсең. Ну, әйе. Аңладык. Без сезне сезнең якынрак таныштык. Инде тапшыру дәвамында шундый әңгәмәләрне корып алырбыз. Ә хәзергә уеныбызны башлыйк. Сез әзерме? Әзер. Әйе. Киттек. Тапшыруыбызның беренче турына аяк атлыйбыз. Беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Беренче турда барлыгы сезгә өч сорау яңгыраячак, җавап вариантлары бирелгән. Сорауга җавапны сез үзегез бәялисез, нульдән алып унга кадәр сайлау мөмкинлеге була. Җавап вариантлары арасыннан берсе дөрес булачак, шуны сайларга кирәк була. Әгәр дә инде җавабыгыз безнеке белән тәңгәл килә икән һәм ул дөрес икән, балл сезнең исәбегезгә була. Әгәр дә инде ялгышасыз икән, балл гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Сораулар бармы? Юк. Юк. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Ә минем сезгә сорауларым бар. Шуңа күрә беренче сорауга күчик. Бөек Ватан сугышы ничә ел дәвам иткән? Бу сорауга беренче булып Әминә син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Мин 4 балл куям. Бик түбән баллдан башлады Әминә. Ярый, дәвам итик. Илзә син? Мин 10. Илүзә 10 балл куйды. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, Бөек Ватан сугышы ничә ел дәвам иткән? 16, 8, 3, 4, 5 яки 9. Әминә, син җавап бирергә әзерме? Бөек Ватан сугышы 4 ел дәвам иткән. Җавабыңны кабул иттем. Илүзә, ә син ничек уйлыйсың? Бөек Ватан сугышы 4 ел дәвам иткән. Җавапларыгызны кабул иттем. Бик дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Кызлар, мультфильмнар карыйсызмы? Әйе. Яраткан мультфильмыгызны әйтә аласызмы? Э, Сәяхәтче Дәрия. Димәк, син Шаян ТВ каналында чыккан Сәяхәтче Дәрияне Әйе. яратасың. Ярый, Әминә, ә син? Ә мин э, Көчекләр патрулен карыйм. Ярый, менә бит мультфильмнарны беләсез икән. Ә менә Совет чоры мультфильмнарын беләсезме? Әйе. Әйе. Хәзер тикшерербез. Соравыбыз болайрак яңгырый. Кайсы мульт герое телефон будкасында яшәгән? Илүзә, бу сорауга беренче булып син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 10. 10 балл куя Илүзә. Ә менә син? Шулай да 10. Син дә шулай ук 10 балл куясың. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бараш, Чебурашка, Винни-Пух, Карлсон, Чиполлино. Илүзә, җавап бирергә әзерме? Әйе, телефон будкасында Чебурашка яшәгән. Чебурашка яшәгән диде Илүзә. Дөресме, юкмы белербез. Әминә? Ә, әйе, Чебурашка минемчә. Чыннан да, крокодил Генаның дусты Чебурашка телефон будкасында яшәгән. Ничек колаклары белән сыйды икән ул анда? Дәвам итәбез. Балык тотарга яратасызмы? Әйе. Әйе. Менә хәзер белербез инде, балыкчылармы сез, юкмы. Бу балыкларның кайсысы ерткыч, дип яңгырый безнең өченче соравыбыз. Әминә, син беренче булып җавап бирерсең. Ничә балл куясың? Ун. Ай-яй, югары баллны куя башладык. Ә Илүзә? Дүрт. Хәзер Илүзә түбән балл куя. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кызыл канат, чабак, чуртан, ташбака, комкар, шыртлака. Бу балыкларның кайсысы ерткыч? Э, бу балыклар арасында мин э, чуртанны ерткыч дип саныйм. Бу синең соңгы җавабың. Әйе. Син ышанасыңмы? Әйе. Яхшы, кабул иттем. Илүзә, син? Минемчә, бу балык, бу балыклар арасында камкар балыгы ерткыч. Син камкар дип уйлыйсың. Ә хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Бу балыклар арасында чуртан балыгы ерткыч. Беренче турыбызны шуның белән төгәллибез. Авыр булдымы бу тур? Юк. Икенче турыбызны башлыйбыз. Беренче тур бик күңелле булды минемчә. Ә менә икенче тур ничек буласын хәзер белербез. Бүген без сезнең белән сүзләрне алфавит тәртибендә урнаштырачакбыз. Биремне аңладыгызмы? Әйе. Бу биремне беренче булып Илүзә син башкарырсың. Ничә балл куясың? Мин 9. 9 балл куя. Хаталар булса, сезнең исәбегездән алыначак, яме? Хаталы өлешләре. Әминә, син ничә балл куясың? 9. Син дә 9 балл куясың. Ә хәзер мин сезгә дә сүзләрне тәкъдим итәм. Шушы сүзләрне алфавит тәртибендә урнаштырачакбыз. Мәдинә, Гөлинә, Өммегөлсем, Әнисә, Хәзинә, Язгөл. Әлбәттә инде татар алфавиты тәртибендә, яме? Илүзә, син әзерме җавап бирергә? Җавабыңны тыңлап карыйк. Беренче сүз Әнисә, икенче сүз Гөлинә, өченче сүз Мәдинә, дүртенче сүз Өммегөлсем, бишенче сүз Хәзинә, алтынчы сүз Язгөл. Җавабыңны кабул иттем. Әминә, ә син ничек уйлыйсың? Беренче сүз Әнисә, икенче Гөлинә, өченче Мәдинә, дүртенче Өммегөлсем, Хәзинә һәм соңгысы Язгөл. Җавапларыгызны кабул иттем. Тәртип буенча төзсәк, чыннан да Әнисә беренче булыр иде. Икенче безнең барачак Гөлинә. Өченче итеп без Мәдинә дигән сүзне язабыз. Дүртенче баскычта Өммегөлсем. Дәвам итеп Хәзинә һәм алтынчы сүз Язгөл. Бик дөрес җавап бирдегез, кызлар. Афәрин. Икенче турыбыз шуның белән тәмам. Менә шундый җиңел һәм кыска тур булды. Кызлар, кәефләр ничек? Шәп. Яхшы, шушындый күтәренке рухта әйдәгез дәвам итик, өченче турыбызга күчәбез. Бу турда, беренче турдагы кебек, сезгә өч сорау әзерләп куелган, һәрберсенең үз җавап вариантлары бирелгән. Ләкин бу юлы без сезнең белән артык дөрес булмаган җавап вариантын сайлыйбыз. Шулай ук балларны нольдән алып унга кадәр сайлап үзегез куясыз. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Игътибарлы булыгыз. Беренче сорауга күчкәнче, сорыйм әле. Нинди әсәрләр укыганыгыз бар, нинди авторларны яратып укыйсыз? Галимҗан Ибраһимовны. Аның нинди әсәрен укыганың? Хәзер. Сандугач һәм чишмә балладасын. Әдәбият дәресендә укыдыгыз инде моны. Ярый. Тагын нинди авторларны беләсез? Муса Җәлил. Мин аны, минем иң яраткан аның әсәре ул Кызыл ромашка. Ул сугыш турында һәм минемчә ул бик кызыклы. Яхшы. Димәк, татар классикасы белән сез инде таныш. Ә бүген безнең беренче соравыбыз Габдулла Тукай әсәрләре буенча булыр. Минемчә, бу бик җиңел сорау. Бу сорауга беренче булып Әминә син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 8. Кабул иттем, Илүзә. 8. Яхшы. Ә хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Алмачуар, исемдә калганнар, су анасы, шүрәле, бала белән күбәләк, эш беткәч уйнарга ярый. Димәк, Габдулла Тукай әсәрләре. Һәм без артык җавап вариантын сайлыйбыз. Әминә, син җавап бирергә әзерме? Әзер. Әйе. Монда Алмачуар әсәре туры килми, чөнки ул башка авторга, чөнки ул башка автор әсәре. Кем әсәре икәнен әйтә аласыңмы? Галимҗан Ибраһимов. Кабул иттем. Дөресме, юкмы икәнен без бераз гына соңрак белербез. Илүзәне тыңлыйбыз. Башка әсәрләр Габдулла Тукайның, ә Алмачуар әсәре Галимҗан Ибраһимов дигән авторның. Әйе, син Галимҗан Ибраһимовның әсәрләрен яратам дигәннең, шуңа күрә бу сорау сиңа җиңел булгандыр һәм бик дөрес җавап бирдегез, икегезгә дә сигезәр балл. Дәвам итәбез. Сүз төркемнәре. Ягъни, кайсы сүз төркеме дип яңгырый бу соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Илүзә җавап бирер. Ничә балл куясыз? Ун. 10 баллны куя Илүзә. Әминә син? Ун. Кабул иттем. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Исем, алмашлык, сыйфат, килеш, фигыль, сан. Илүзә, җавап бирергә әзерме? Артык җавап вариантын сайлыйбыз. Монда килеш дигән сүз артык, чөнки ул исемнең төрләнеше. Яхшы, кабул иттем. Ә, Әминә ничек уйлый? Монда килеш шулай ук артык, чөнки ул исем исем төрләнеше. Сез бик дөрес җавап бирдегез, чөнки чынлап та исем, алмашлык, сыйфат, фигыль, сан, болар барысы да сүз төркемнәре, ә килеш ул исемнең төрләнеше. Афәрин, икегезгә дә унар балл. Дәвам итәбез. Өченче турның соңгы соравы. Йорт кошлары дип яңгырый. Әминә, беренче булып син җавап бирәсең, ничә балл куясың? Ун. Кабул иттем. Илүзә, син? Мин дә ун балл куям. Яхшы, югары балларны уятабыз, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Әтәч, үрдәк, каз, чеби, чәүкә, тавык. Әминә җавап бирергә әзерме? Әзер. Һәм синең җавабың? Мин уйлыйм, монда чәүкә артык. Чөнки ул э, йорт Чөнки ул урам кошы. Йорт кошы түгел инде. Йорт кошы түгел. Яхшы, кабул иттем җавабыңны. Илүзә ничек уйлый икән? Э, чәүкә, чөнки калганнары өй кошлары. Әйе, чәүкә чынлап та ерткыч кош безнең. Һәм ул йорт кошы түгел. Афәрин, бик күңелле уйнадыгыз бу турны. Ә инде безне азакта иң кызыклы дүртенче тур көтә. Сез әзерме? Яхшы. Әминә, без синең белән хәзер дүртенче турны башлыйбыз. Мин сиңа ун сорау әзерләп куйдым. Син аларның ничәсенә дөрес җавап бирермен дип уйлыйсың? Бәлки җиде сорауга. Яхшы, кабул иттем. Әйдә уйнаганчы бераз гына сөйләшеп алыйк. Киләчәктә кем булырга хыялланасың? Мин җырчы булырга хыялланам, чөнки әйткәнемчә, мин бик тыңгы җырларга яратам һәм җыр ишеткәндә минем мин үземне бик әйбәт хис итәм. Ярый. Бүген нинди хисләр кичерәсең? Минемчә, мин хәзер бик шатланам һәм бераз генә кайгырам. Борчыласың? Әйе, борчылам. Ярый, әйдә борчуларны артыңа куй, чөнки сиңа алар комачауларга мөмкин. Ун сорауга җавап кирәк булачак синнән. Җавап вариантлары юк, үзеңә уйларга кирәк булачак, әйеме? Һәрбер җавап өчен бер балл. Син безнең бераз гына алда барасың, шуңа күрә синдә өстенлек бар. Син әзерме? Әйе. Киттек. Кыш көне нәрсә ява? Кар. Дөрес. Яңа уку елы кайчан башлана? 1 сентябрь көнне. Дөрес. Татар егетенең милли баш киеме? Түбәтәй. Дөрес. Өчне алтыга тапкырлагач ничә була? 18. Дөрес. Агачлар күпләп үсә торган урын. Ур, э, урман. Дөрес. Дүрт почмагы да 90 градус булган фигура. Квадрат. Дөрес. Куян җәй көне нинди төстә була? Соры. Дөрес. Җылы сүзенең антонимы? Э, салкын. Дөрес. Бер кулда ничә бармак? Биш. Татарстан Республикасы әләме яшел, ак һәм тагын нинди төстән тора? Кызыл. Дөрес. Син ун сорауга дөп-дөрес җавап бирдең. Афәрин. Илүзә, кәефләрең ничек? Шәп. Яхшы. Бик күтәренке рухта син безнең. Афәрин. Ә, мин сиңа ун сорау әзерләп куйдым. Шуларга тиз арада җавап кирәк булачак. Ярыймы? Ярар. Ә, син безнең спорт белән шөгыльләнәсең, биергә бик яратасың. Ни өчен син менә бию, бию белән шөгыльләнергә булдың? Мине кечкенәдән әнием биюгә илтте һәм хәзер инде мин үземнең тормышымны биюдән башка күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки без төрле җирләргә биергә барабыз, төрле җиңүләр яулыйбыз һәм минемчә бу минем тормышыма да, минем портфолиома да бик зур плюс. Яхшы, менә синең портфолиоңа тагын бер плюс бүген. Син бүген Акыл батл тапшыруына бик яхшы гына катнаштың. Һәм хәзер инде соңгы дүртенче турны уйныйбыз синең белән. Син әзерме? Әзер. Киттек. Җәй көне нәрсә ява? Яңгыр. Дөрес. Яңа ел кайчан башлана? Беренче январь. Дөрес. Татар кызының милли баш киеме? Калфак. Дөрес. Алтыны өчкә тапкырлагач ничә була? 18. Дөрес. Урманда агачлар үсми торган җир, ачыклык ничек атала? Алан. Дөрес. Өч почмаклы фигура ничек атала? Өч почмак. Дөрес. Куян кыш көне нинди төстә була? Ак. Ачык сүзенең антонимы? Ябык. Дөрес. Ике кулда ничә бармак? Ун. Татарстанның башкаласы? Э, Казан. Бик дөрес. Ун сорауга нәкъ дөрес җавап булды. Бүгенге уеннан соң мин шундый нәтиҗә ясый алам. Сез татар телен чынлап та бик яратасыз икән, чөнки татар теле темасына кагылган сорауларга сез бик дөрес җавап бирдегез. Ә менә кайбер башка өлкә сорауларында бераз гына хаталар җибәрдегез. Болар өстендә яхшылабрак эшләрсез дигән теләктә сезнең белән саубуллашам. Ә киләсе очрашулар сезнең белән булырмы, юкмы, анысын инде турнир таблицасына күз салганнан соң белербез. Сау булыгыз, кызлар. Сау булыгыз. Сез үзегезнең акылыгызны сынарга теләсәгез, Акыл Батл тапшыруына килегез. Сез монда үзегезнең акылыгызның дәрәҗәсен дә белә беләчәксез һәм э, үзегезнең белемегезне туплаячаксыз. Мин, э, минемчә, мин дөп-дөрес итеп татар теле буенча сорауларга җавап бирдем. Минемчә, монда э, бу тапшыруда бик күп әһәмият. Э, монда килгәндә син үзеңнең белемнәреңне тикшерәсең һәм нинди сорауларга син җавап тапмадың, син аларны инде беләчәксең һәм киләчәктә ул сиңа, минемчә, кирәк булачак. Бүген үз белемнәрен сынаган кызлар Әминә дә, Илүзә дә турнир таблицасында урын алды. Тагын бер тапшырудан соң Акыл Батлның беренче этабына йомгак ясыйбыз. Соңгы тапшыру катнашучылары нинди үзгәреш кертер? Бер атнадан белербез.